Чираттагы котлау сәламе Кабат Муртазина Нәҗия Зәкәрьевна хөрмәтенә яңгырый. Бу юлы аны Ульяновск шәһәреннән улы Рафаэль, килене Венера, иске кулаткадан кызы Фәридә кияве Әнвәр, оныклары Азат, тормыш иптәше Эльвира, Илдар, тормыш иптәше Әлфия, улы Радик, килене Галия, оныклары Залия һәм Альмира, Бахтиевка авылыннан кодасы Хафиз һәм кодагысы Сара, Яңа Зимница авылыннан кодагысы Тәнзилә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1949 елның 19 гыйнварында Иске Зеленая авылында безнең фәрештәбез якты дөньяга аваз салган. Бар гомерен авыр хезмәткә, авыл хуҗалыгына багышлап, намуслы хезмәт куйган. Күп кешеләргә үрнәк булырлык матур гаиләдә мәрхүмә әткәебез белән без балаларын яратып тәрбияләп үстерделәр. Хәлләреннән килгән кадәр белем һәм тәрбия биреп, олы тормыш юлына да чыгарып бастырдылар. Кадерледән дә кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Сөеклебез безнең. Син бөтен гомереңне, бөтен җан җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Безне тормыш сөючән, тырыш, белемле итеп үстердең. Синдәге күңел сабырлыгыңа таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең, безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәр чак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кышып юатучыбыз да син, кадерләниебез. Йортыбыз күге һәр чак аяз, кояшлы. Аның нигезенә, һәр бер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә без туган йортыбызны сагынып, очып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып көтәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәйр-фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел. Бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанышлар гына алып килсен. 75 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кешелекле, сабыр, түземле син. Мәрхәмәтле дуска, туганга. Туганнарың барысы сине хөрмәт итә, киң күңелле кеше булганга. Йыллар үтә диеп борчылма син. Йыллар үтү берни түгел ул. Сау сәламәт булып озак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен. Балалардан күр син игелек. Хәләл кешең белән гомер иттең. Бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Нәҗия Зәкәрьевна, бала оныкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз. Һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Sen sağ yere değilsen, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü.
Şol şeşlerini Min dilim senin her vakit Yılmayıp yaşayan yine Tuğan günün bilemeni Kadirlim birden beri Dilimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Böyle giderge dip suzam Matur şeşek beyleme Men yaradan seni eli Kutlu bulsun